الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأتباعه وسلم تسليمًا كثيرًا ورضي الله سبحانه وتعالى عن أمراء المؤمنين وخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الآل والأصحاب والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Allah subhanahu wa ta'ala o'zining kitobida Qur'oni Karimda ayta: "Inna iddatash shuhuri 'indallahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum." Tawba surasining 36-oyatida Allah subhanahu wa ta'ala ayta: Шынлап та, Аллах хузурында булган китапта айлар саны 12. Аллах хузурында булган китап ул Лаухул Махфуз дип атала. Һәм Аллах субханаһу ва тааля әйтә, ул китапта ди, Аллах хузурында булган китапта айлар саны 12. Җирне һәм күкләрне яраткан көннән бирле үк шулай ди. Ул шулай язылып куелган иде, һәм ул 12 айдан 4-се харам айлары. Бу дин, бу хөкемнәр хак дин. Ул айларда үз-үзегезгә зулымлык кылмагыз ди Раббыбыз. Һәм бу аятта Раббыбыз баштан айларның саны турында әйтә, һәм әйтә, аларның 4-се харам айлар дип. Һәм ул харам айлар ул Зулқаъда, Зулхиджа, Мухаррам һәм Раҗаб айлары. Һәм хәзер җәмәгать, бүгенге көндә без сезнең белән шул айларның берсенә кирдек. Аллаһның харам айларының берсендә сезнең белән яшибез, һәм ул Мухаррам айы. Һәм бүген Мухаррам айының 2-нче көне. Һәм бу ай турында аеруча сөйләшеп китәсе килә иде. Һәм гомумән харам айларның нинди фазиләтләре бар, алар турында да әйтеп узасы килә иде. Бу харам айлар, алар гади айлардан аерыла торган. Аларның фазиләтләре бар. Аллаһ Раббыбыз аятында нәрсә әйтте? Ул айларда үз-үзегезгә зулымлык кылмагыз диде. Нәрсә соң ул үзеңә карата булган зулымлык? Ничек кеше үз-үзенә зулымлык кыла ала? Нәрсә ул? Ул җәмәгать гынаһ кылу. Аллаһның кушканнарын үтәмәү, Аллаһның тыйылганнарыннан тыйылмау. Зулым кылу, гынаһлар эшләү елның бөтен айлары һәм көннәрендә дә тыйылган. Ләкин Раббыбыз бу 4 айга ихтибар бирде. Ягъни бу аятта әйтелде, бу айларда үз-үзегезгә зулымлык кылмагыз, бу аңлатмый башка айларда ярый дип.
бу аңлатмый алай. Ләкин Раббыбыз бу айларны аерым әйтеп узган. Һәм бу аңлата нәрсәне? Бу аңлата бу айларда кылынган зулымлыклар, бу айларда кылынган гынахлар Аллаһ каршында алар авыр икәнен. Ягъни ул гынахлар авыррак булачак кеше өчен. Бу айларда кылынган гынахлар авыррак булачак башка вакытта кылынган гынахларга караганда. Һәм дә тагын ни өчен алар харам айлары дип атаганнар? Кайбер галимнәр нәрсә диде? Тагын бу 4 харам айларның тагын бер хөкеме, ни өчен алар шулай аталган? Бу нәрсә? Бу айларда сугышу, бу айларда сугыш тоту тыела. Шулай ук бу айларның хөкемнәренә, харам айларның хөкемнәренә тагын нәрсә диделәр галимнәр? Ул ураза тоту. Бу айларда ураза тоту диделәр. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламнан килә хадис. Бу хадисне китерә Абу Хурайра радиллаһу анһу, ул әйтә: "Афдалус салат", قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: "أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم" диде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям соралгач, кайсы ураза хәерле, кайсы ураза өстен, кайсы ураза фазилатлы дип сорагач, Пәйгамбәрбез әйтте: "Рамазан аеннан соң" диде, "иң хәерле тотылган, иң фазилатлы көн ул Мухаррам аенда тотылган ураза" диде. Ягъни бу нәрсәне аңлата? Бу айларда ураза тоту бик тә яхшы күрелә һәм моның өчен савап күпләтеп бирелә. Һәм бу хадискә шарх аңлатма биргән имам Ан-Навави шулай дигән: "Әгәр кемдер хадистә әйтелгәнчә Рамазаннан соң иң хәерле ураза Мухаррам аенда икән, ни өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Мухаррам аенда түгел, ә Шәгъбан аенда күбрәк ураза тоткан?" Кемдер шундый сорау бирергә мөмкин. Һәм җавап шул дигән: бәлки Мухаррам аеның фазилаты хакында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям соңрак белгән, ягъни аның тормышының соңгы елларында бу гыйлем ачылгандыр аңа, һәм шуңа күрә ул бу айда уразалар тота алмаган. Ләкин аның хадисе бар, Пәйгамбәрбез әйткән: Рамазан аеннан соң тотылган ураза иң хәерле ай ул Мухаррам ае диде. Һәм тагын Мухаррам аена килгәндә, Мухаррам аенда бар шундый көн, ул Мухаррам аеның 10-нчы көне, һәм ул көн Гашура көне дип атала. Һәм җәмәгать монда бер әйберне әйтеп узасы килә: без гыйбадәт өчен яратылган. Раббыбыз әйтә Коръәндә: "Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун", мин барлыкка кылмадым җиннәрне һәм кешеләрне илля мәгәр миңа гыйбадәт кылсыннар өчен генә. Һәм башка бер хадисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Минем өммәтемнең яшәү озынлыгы, ягъни минем өммәтемнән булган кешеләр яшәкләр якынча 60-тан 70-кә кадәр" диде Пәйгамбәрбез. Һәм без карасак башка өммәтләргә, башка элек яшәгән кешеләргә, безнең өммәтебезгә кадәр яшәгән буыннарга карасак, алар яшәделәр озак. Ләкин безнең өммәтебезгә Раббыбыз, Пәйгамбәрбезнең хадисе буенча, Пәйгамбәрбезнең хадисе буенча нәрсә диде? Ул әйтте: 60-тан 70-кә кадәр яшәячәкләр, ягъни урта цифра. Һәм кыска гомер, ләкин Аллаһ субханаһу ва тааля безгә бирде айрым вакытлар һәм айрым урыннар. Кайларда гыйбадәт кылсаң, яки кайсы вакытларда гыйбадәт кылсаң, ул гыйбадәт арттырыла. Һәм аның әҗере, савабы күбәя. Һәм без шуларны кулланырга тиешбез. Һәм шул көннәрнең берсе булып тора ул безнең Мухаррам ае. Һәм Ибн Аббас радиллаһу анһу риваят итүенчә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Мәдинәгә килгәндә яһүдләрнең Гашура көнендә ураза тотуын күрде. Яһүдләр бу көнне ураза тоталар иде. Һәм алардан бу көн хакында сорагач, яһүдләр нәрсә диделәр? Бу бөек көн диделәр. Шушы көндә Аллаһу субханаһу ва тааля Бану Исраил халкын Фиргавеннән коткарды диделәр. Һәм Муса бу көндә ураза тота башлаган диделәр. Моңа Пәйгамбәрбез җавап итеп нәрсә әйтте? Ул әйтте: без
Мусага сездән якынрак диде. Без Мусага сездән якынрак диде. Һәм үзе дә ураза тота башлады. Һәм сахабаларга да моны боерды. Бу хадисне Имам Бухари китерә. Һәм Ибн Аббас әйтә торган булган Гашура уразасы хакында, Гашура көненнән башка пәйгамбәрнең ниндидер көнне өстенрәк күргәне өчен ураза тотуын белмим диде. Шулай ук Рамазан аеннан башка ниндидер айны өстенрәк күргәне өчен анда ураза тотуы миңа билгеле түгел диде. Ягъни иң фазилатлы көн нәрсә әйтәсе килде Ибн Аббасның? Иң фазилатлы көн ул Ашура көне һәм иң яхшы ай ул Рамазан ае диде. Шулай ук Абу Катада риваят итүенчә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай диде: Кем һәр айның 3 көнендә һәм Рамазан аенда ураза тотса, шул һәр вакыт ураза тоткан кебек булыр диде. Гарафа көне өчен Аллаһ Таала үткән ел һәм киләчәк елның гынаһларын гафу итәр дип өмет итәм диде. Ә Гашура көнне тотылган ураза өчен үткән ел гынаһларын гафу итүен өмет итәм дип әйтте пәйгамбәрбез. Һәм өмет итәм дигән сүз иншаллаһ Аллаһ субханаһу ва тааля бу гынаһларны кичерә димәк. Һәм бу хадисне Имам Муслим китерде. Димәк, Ашура көнне тотылган ураза үткән елның гынаһларын кичерә. Шуңа әлеге көнне үткәреп җибәрмик. Бу көнгә игътибар итик. Һәм бу көн ул якынлашып килә, әйткәнебезчә бу Мухаррам аеның 10-нчы көнендә булачак. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның тагын бер хадисе әйтелә. Шул Мухаррам Ашура көннең уразасына бәйле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән яшәгән ахыргы елында әйткән: киләсе елга кадәр яшәсәм, 9-нчы көнне, Мухаррамның 9-нчы көнендә дә ураза тотачакмын дигән. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга киләсе Мухаррамга кадәр яшәргә насыйп булмады. Ә безгә Мухаррам аеның 9-нчы көнендә дә, 10-нчы көнендә дә ураза, истигъфар, зикрләр һәм дугалар белән үткәрергә мөмкинчелек бирелә. Ашура көне тотылган уразабыз кабул булып, үткән ел хаталарыбыздан чистарынып, елның билгеле көннәрендә генә түгел, бөтен вакытта да дөрес мөселман булып яшәргә язсын. Һәм җаһилияттән, наданлыктан Раббыбыз үзебезне сакласын. Амин. Һәм Ашура көненә килгәндә ул безнең туры килә. Субота көненә, 2нче атнаның суботасына, ул безнең 10-нчы көн була. Һәм 9-нчы көн, Мухаррам аеның 9-нчы көне, ул безнең җомга көне киләсе, җомга көне. Шуңа күрә бу 2 көнне калдырмыйк, бу 2 көнне ураза тотыйк. Чөнки бу көннәр бик фазилатлы көннәр, бу ай бик фазилатлы ай. Шулай ук игътибар итсәк, без әйттек 9-ы җомга, 10-сы ул безнең шимбә көне була. Аңарчы да тотарга була, безнең пәнҗешәмбе көне бар һәм берләштерергә була. Пәнҗешәмбе, җомга, шимбә. Аннары 11-нче көнне тотарга була, чөнки бар Ибн Аббастан килгән шулай ук риваят кая ул әйтте, 9-ы, 10-ы, 11-ы тота идек дип әйтте. Һәм шуңа күрә бу көннәрне үткәрик. Гомумән әйткәнебезчә, Мухаррам ае ул ураза ае пәйгамбәребезнең хадисенә таянып. Ва aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu